Узган җомга көнне районга эш сәфәре белән республика башлыгы хакимияте җитәкчесе урынбасары Искәндәр Әхмәт Алиев килде. Аны район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин озатып бирде. Искәндәр Рәүфулы үткән елны куллануга тапшырылган Куйбышев исемендәге кооперативның заманча сөт комплексы эшчәнлеге белән якыннан танышты. 1200 баш савым сыерга исәпләнгән товарлыклы сөтчелек фермасы 3 этапта төзеләчәк. Бүгенге көнгә беренче этап тулысы белән үзләштерелгән. По первому этапу мы построили доильный зал, переход и первый коровник. Запустили в октябре месяце. Сегодня там доится 230 голов коров. С каждой коровы суточный надой 24,5 литра. Арытаба республика кунага Ширеккүл авыл советы авыл биләмәсе хакимияте коллективы биредәге эш барышы белән танышып чыкты. Әйтергә кирәк, Нияз Галиев җитәкчелек иткән коллектив үзләренә йөкләтелгән бар төр эшләрне үз вакытында үтәп бара һәм биләмә районда иң төзекләрдән исәпләнә. Соңгы елларда сафка бастырылган заманча балалар бакчасы, социаль мәдәни үзәк авылның күрке булып тора. Сәфәр барышында Искәндәр Рәүфулы югары яркәйдәге 2 тапкыр Советлар Союзы герое Муса Гәрәев музеенда булып, бюстына чәчәкләр салды. Музейның фәнни хезмәткәре Фәридә Нурәхмәтова Муса Гайса улының тормыш, хәрби юллары, шәхси әйберләре, фотосурәтләре белән таныштырды. Музей был открыт 8 июля 1992 года к 70-летию Мусы Гәрәева. Шулай ук бу көнне республика кунагы Орленок балалар сәламәтләндерү лагерында, Түбән Ширеккүл авылының урта мәктәбендә, балалар бакчасында, социаль мәдәни үзәктә, Түбән Яркәйдәге биологик чистарту корылмаларында, Югары Яркәйдәге балалар сәнгать мәктәбендә, Туган якны өйрәнү музеенда булды һәм район советының утырышында катнашты. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.